Актанышта татар милләте өчен тарихи вакыйга. Көнчыгыш Кама аръягының тарихи мәдәни мирасы һәм хәзерге заманы дип исемләнгән төбәк ара конференциясе узды. Аның эчендә республика галимнәре, Татарстан һәм Башкортстанның туган якны өйрәнүчеләре, укытучылар катнашты. Конференциядан безнең чираттагы репортаж. Римжан Ибрагимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директор урынбасары Олег Хисамов Актаныш районы башлыгына Татарстан мәгариф һәм фән министры булып эшләгәндә милли мәгариф белән шөгыльләнүче бүлек булдыру һәм туган телдә кирәкле китаплар нәшер итүгә башлангыч биргән өчен рәхмәт белдерде. Милли мәдәни мирасыбыз Актаныш, татар балалары өчен туган тел китабы берничә томда аңлатмалы сүзлекләр бүләк итте. Уфа иязы татарлары 1722-1782 елларда халык санын алу материаллары тарихи белешмәсе тәкъдир ителде. Фикер алышуларны онлайн режимда 100-дән артык тарих белән кызыксынучы карады. Тарих институтының этнологик тикшерүләр бүлеге мөдире Гөлнара Габдрахманова дистанцион рәвештә Башкортстан татарларының гаилә һәм хезмәт кыйммәтләре темасына доклад белән чыгыш ясады. Россиянең төрле төбәкләрендә экспедицияләр уздырылуын әйтте. Башкортстанда да һәм бөтен Россия күләмендә халкыбыз аңлы, халкыбыз фикерле белә һәм әгәр инде кем гомер буе татар теле, татар мәдәниятендә тәрбияләнгән, үскән, әлбәттә татар булып калачак. Актаныш халкы бай тарихлы, аның тарихи хуннар Бөек Төрки Каганлык, Болгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгына кадәр барып таша. Соңыннан бу төбәктәге халыклар Россия дәүләтчелеген саклауга һәм ныгытуга зур өлеш керткән. Узакламый узачак җанисәпкә бәйләүендә искалыра кирәк. Аннан килеп инде Актанышның 310 еллыгы, шулай районның 90 еллыгында күзаллы тотсак, бу чара безнең татар иле өчен, татар халкы өчен бер чара буларак дип аңлыйм. Һәм монда катнашучылардан чыгып та әйтәм, безнең тарих институтында зур шәхесләребез кайткан, иялидән дә дип әйтгәндә шәхесләребез монда, галимнәр дә бар, язучылар да бар, һәм халык бик актив катнаша. Көнчыгыш Шулман аръягы халкының рухи һәм матди мәдәнияте, Шулман аръягы төбәгенең күренекле шәхесләре, Актаныш районы һәм Көнчыгыш Шулман аръягы тарихи темасына да сөйләшүләр узды. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.